Жайның матур аяз күні иде, мәтрүшкелер шешек ота иде. Сәңгәр күледә сулар кайткан иде, яшьлеге биш шешек атканда. Ә син иркәм мине көтәлмәдең, хатлар язып онут мине дидең. Мин оныттым инде сине иркәм, нигә тагы сәңгәр күлегә килдең? Мине көттем дип вәгъдәләр бирдең, сәңгәр күледә сулар кайтканда. Сәңгәр күкне шундый яңратып, кыры казлары очып кайтканда. Ә син иркәм мине көтәлмәдең, хатлар язып онут мине дидең. Мин оныттым инде сине иркәм, нигә тагы сәңгәр күлегә килдең? Unut irkәм, үзең мине unut, мәңгелеккә юллары аерылсын. Чыкмыйм дидең бөтен юлларыма, үзең каман шул юлга чыгасың. Мәтрүшкәләр шәшәк атса да, яшьлек бит ул гел шәшкә атмый. Сәңгәр күледә сулар кайтса да, яралы кыш оясына кайтмый. Мәтрүшкәләр шәшәк атса да, яшьлек бит ул гел шәшәк атмый. Сәңгәр күледә сулар кайтса да, яралы кыш оясына кайтмый. Яралы кыш оясына кайтмый, сынган күмәч кире ялганмый.